Анкарада көндүзгү саат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 6 феврале җомга. Сез турдан тур эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Милли күзләү оешмасы Истанбулда Израильнең Моссад агентлыгы өчен эшләүче 2 шөбһәлене эләктерде. Иминлек чыганаклар Мәхмәт Будакдарья һәм Вәйсәл Кәрим оглының махсус операция вакытында сак астына алынуын җиткерде. Алар Израильгә мәгълүмат җиткерүче яшерен шелтәрнең бер өлеше килде. Тикшерүгә караганда Мәхмәт Будакдарья эшмәкәр һәм бик күп илләр белән сәүдә бәйләнешләре бар. Бу Израиль күзләү оешмасының игътибарын җәлеп итә һәм 2012 елның сентябрендә бер шимче аны янына килеп эш тәкъдим итә. 2013 елның гыйнварында исә Дәрья Ауропадагы бер җыелышта Моссад агентлары белән таныштырыла. Соңрак аңа Фәләстин чыгышлы төрек ватандашы булган Кәрим оглын эшкә алырга кушалар. Алар икесе бергә эшчәнлек алып бара башлый. Мәхмәт Будакдарья һәм Вәйсәл Кәрим оглы Израиль сәясәтләрен тәнкыйтьләүче фәләстинлеләр турында социаль һәм сәүдә контактлары аша мәгълүмат җыюда һәм Израиль күзләү оешмасына җиткерүдә гаепләнә. Израиль басып алынган Көнчыгыш Кудүснең төньягында 280 акр Фәләстин җирен үзләштереп 6 километр озынлыгындагы яңа торак пунктлар арасы юл төзи башлаган. Фәләстинлеләр өчен ябык булган бу юл кеше хокуклары төркемнәре апартеидка охшаш дип атаган һәм фәләстинлеләрнең Иорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегенә керүен чикләү өчен уйлап табылган шелтәрнең бер өлеше булып тора. 2023 елның октябреннән бирле Иорданның Көнбатыш ярында 21 меңнән артык фәләстинле кулга алынган һәм 1100дән артык кеше БМО һәм халыкара мәхкәмә торак пунктларында халыкара хокук буенча канунсыз дип таный. Берләшкән Милләтләр оешмасы Израиль басып алган Иорданның Көнбатыш үзәнлегендә яшәгән җирләреннән мәҗбүри рәвештә чыгару очракларының иң югары дәрәҗәдә дәвам итүен, 2026 елның башыннан бирле арткан канунсыз Израиль килеп урнашучыларының көч куллануы һәм торакларны җимерү сәбәпле 900дән артык фәләстинленең өйләреннән куылуын хәбәр итте. Гуманитар мәсьәләләрне координацияләү бүлеге мәгълүматларына таянып, БМО сүзчесе Стефан Дужарик пәнҗешәмбе көнне белдерүендә шуны әйтте. Бу саннар кичәге мәгълүматлар генә. Нибары 2 атна эчендә 20 гыйнвардан бу дүшәмбегә кадәр оешма кеше үлеме, мал-мөлкәтне югалту яки икесе белән дә төгәлләнгән 50дән артык Израиль килеп урнашучысы һөҗүмен теркәде дип белдерде. Дужарик шулай ук Израиль камау астындагы Газзада гуманитар хәлнең начарлануына һәм үлемнәрнең дәвам итүенә игътибарны җәлеп итте. Атна башында БМОның фәләстинле мөһаҗирләргә ярдәм һәм мәшгульлек агентлыгы башлыгы Филипп Лазарини Иорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегендә рекорд дәрәҗәдәге көч куллану белән тавыш-тынсыз сугыш баруы турында искәртте. Ул белдергәнчә, Израильнең Тимер дивар операциясеннән соң дистәләрчә мең фәләстинле йортсыз калган. Бу 1967 елдан бирле иң зур мәҗбүри күчерү булып тора һәм кидырмас өчен өйләрне таплап җимерү дәвам итә. Израиль армиясе һәм кораллы сионист килеп урнашучылары 2023 елның октябреннән бирле меңнән артык фәләстинлене үтергән. Аларның 4тән бире балалар. Ак йортның матбугат сүзчесе Каролина Левит рәсми затлар Тәһранның ниятләрен ачыкларга өметләнгән аман сөйләшүләрне әзерләнгәндә AQShның Иран атом төш программасы турында дипломатия алып барачагын, әмма сөйләшүләр уңышсыз булса, илбашы Дональд Трампның башка вариантларны куллану хокукына ия булуын әйтте. Левит бүген Оман башкаласы Маскатта үтүче сөйләшүләрнең көн тәртибе турында сорауга дипломатия алга бара дип җавап берде. Рәсми затлар сөйләшүләрнең нигездә Иран атом төш программасына һәм башка көн үзәк мәсьәләләргә игътибар итәчәген белдерә. Левит илбашының Иран режимына куйган таләпләре ачык. Ул атом төш көченә ия булмау мәсьәләсендә бик катгый һәм килешүгә ирешү мөмкинлеген күрергә тели диде. Ак йорт матбугат сүзчесе AQSh вариантларының бары диалогтан гына тормауы турында да искәртте. Бу сөйләшүләр барышында Иран режимына шуны хәтерләтәсем килә, илбашы тарихтагы иң куәтле хәрби көчнең баш командиры буларак дипломатия белән бер рәттән башка күп кенә вариантларга да ия дип ассызыклады.
Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Qoşma Ştatlары белән Иран арасындагы киеренкелекне киметүгә юнәлтелгән дипломатик тырышлыкларның дәвам итүен белдерде. Ул Сауд Гарәбистаны һәм Мисыр сәфәрләреннән соң пәнҗешәмбе көнне Төркиягә кайтышлый журналистларга белдерү ясады. Без Америка белән Иран арасындагы киеренкелекне төбәкне яңа бәрелешкә, хаоска тартмыйча хәл итү өчен кулыбыздан килгәннең барысында эшлибез, диде Төркия илбашы. Ул АКШ илбашы Дональд Трамп белән сөйләшүләр үткәрүен, икенче көнне исә Иран илбашы Мәсүд Пазашкиян белән дәлимтәгә керүен җиткерде. Шулай ук Эрдоган Истанбулда Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан һәм Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи катнашында өч яклы очрашу үткәрүен дә әйтте. Төркия лидеры без Иранга карата хәрби катышуга каршы булуыбызны ачыктан-ачык белдердек һәм моны барлык хезмәттәшләребезгә җиткердек, диде. Türkiye avazı dolqunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Русия һәм Украина АКШ арадашчылыгында Абу-Дабида узган сөйләшүләрдән соң ике яктан да 157 шәр тоткын алмашты. АКШ илчесе Стив Уитков бу килешүне дипломатиянең конкрет нәтиҗәсе дип атады һәм киләчәктә тагын да алга китү көтелүен әйтте. Русия ягы 3 гражданлы кешенең дә азат ителүен белдерде, ә Украина илбашы Володимир Зеленский иреккә җибәрелүчеләрнең күпчелегенең 2022 елдан бирле әсирлектә булуына сызыклады. Бу соңгы сөйләшү Истанбул һәм Абу-Дабида узган элекке очрашулардан соң быел Берләшкән Гарәп Әмирлекләре башкаласында үткәрелгән 3 яклы сөйләшүләрнең икенче туры булып тора. Венесуэла парламенты 1999 елдан бирле сәяси сәбәпләр аркасында төрмәдә ябылган йөзләрчә оппозиция лидеры, журналист һәм активистны азат итәргә мөмкинлек бирәчәк ярлыклау канун проектын каравын белдерде. Вакытлыча илбашы Делси Родригес тәкъдим иткән бу канун проекты аны яклаучылар тарафыннан тынычлык һәм милли килешүгә таба адым итеп күрелә һәм без гафу ителергә тиеш дигән чакыру ясала. Өлгене тәнкыйтьләүчеләр исә амнистиядән кемнәрнең файдалана алачагы мәсьәләсендә ачыклык таләп итә. Куба тышкы эшләр министры урынбасары Карлос Фернандес де Коссия АКШ илбашы Дональд Трамп игълан иткән яңа тамахана салымнары чараларыннан соң ике ил арасындагы киеренкелекнең артуы белән бергә Кубаның АКШ белән диалогка ачык булуын, ләкин конституция яки сәяси системасы мәсьәләсендә сөйләшүләр үткәрмәячәген әйтте. CNN каналына биргән интервьюсында Фернандес де Коссия АКШның Кубаның нефть тәэминатына бәйле тамахана салымнарын да кертеп соңгы хәрәкәтләренең утрауга зарар китерүен һәм икътисадына басымны арттыруын белдерде. Диалог дәвам итүче кысу сәясәтләреннән яхшырак альтернатива булыр иде, ди Фернандес де Коссия. Министр урынбасары Кубаның наркотик контрабандасына каршы көрәш кебек мәгълүм өлкәләрдә Вашингтон белән хезмәттәшлек итәргә теләвен әйтеп, Гавананың үткәндә бу мәсьәләдә АКШ рәсмиләре белән эшләвен һәм яңадан эшли алуын җиткерде. Ләкин Куба рәсми илнең ичке сәяси тәртибе турында сүз барганда булай дип ассызыклады: "Без конституция системабыз турында бәхәсләшергә әзер түгел." Нидерланд мәгълүмат саклау оешмасы мөселман җәмгыятьләрен рөхсәтсез һәм яшерен күзәткәннәре өчен 10 җирле хакимияткә $295,000 штраф салды. Делфт һәм Эндховен кебек шәһәрләр бу төбәкләрдә радикальләшүдән курку аркасында фоторәсемнәр һәм мәчет эчендәге динамиканы да кертеп, шәхси мәгълүматларны җыю өчен ширкәтләр белән килешү төзегән. Кайбер хисаплар полиция һәм министрлыклар белән уртаклашылган. Бу яшерен тикшерүләрнең шәхси мәгълүматларны саклау кануннарын бузуы һәм халыкның ышанычын какшатуы белдерелде. Делфт хакимияте Әл-Ансар мәчетендәге җәмгыятьне дә кертеп җирле мөселман төркемнәреннән гафу үтенде. Бу соңгы хәбәрләр иде. Күпләр өчен иртә бер чынаяк каһве эчү яки паркта йөрү белән түгел, социаль медианы карап чыгу белән башлана. Кайберәүләр хәтта төн уртасында уянып, соңгы селфиларындагы комментарийлар яки шатуларны карый. Социаль медиага һәм онлайн хәбәрләргә бәйле буын өчен комментарийлар, шатулар һәм кыска видеолар көн ритмын билгели. Психологлар әйтүенчә, бу мавыгу артында тормыш башка җирдә, башка кешеләрнең социаль медиасында яши дигән даими борчылу ята. Бу вазгыять FOMO, ягъни Fear of Missing Out, көндәлек мәгълүматны югалту, аннан мәхрүм калу куркуы дип атала. Шулай да дөнья даими мәгълүмат яудан арыган сайын галимнәр арасында яңа төшенчә игътибарны җәлеп итә башлады.
Жомо, Joy of Missing Out, ягъни көн үзәгендәге хәбәрләрне, мәгълүматны кулдан ышкындыру шатлыгы. Жомо төшенчәсе күптән түгел Вашингтон дәүләт университеты һәм берничә Төркия университеты тикшерүчеләре тарафыннан үткәрелгән халыкара тикшерүнең аркасында академик әдәбиятка керде. Physiological Report журналында дөнья күргән бу тикшерүдә Төркиянең 29 вилаятеннән 18 яшьтән 45 яшькә кадәрге 932 социаль медиа кулланучысы тикшерелде. Тикшерү нәтиҗәләре гаҗәеп. Социаль медиадан аңгы рәвештә ерак торган кешеләрдә стресс, борчылу, ялгызлык һәм депрессия дәрәҗәсенең түбәнрәк булуы, киресенчә аларның тормыштан канәгатьгә югарырак булуы ачыкланды. FOMO тынгысызлык, борчу, хәвеф чагыштыру тудырса, Жомо кешеләрне мезгелдән ләззәт алырга һәм офлайн булуны мәхрүм калу түгел, ирек дип кабул итәргә чакыра. Тикшерү авторларыннан Адам Кантар булай ди: "Шуннан да офлайн булудан ләззәт алучылар социаль медиага бәйлелек куркынышы иң түбән булган кешеләр. Алар ялгыз калганда күңелсезләнмиләр һәм санлы аудиторияга мохтаҗ булмыйча вакытларын канәгатьләндерерлек итеп үткәрә алалар." Кантарның сүзләре бик мөһим. Хәзерге вакытта кешеләр бар нәрсәгә өлгерергә тырышканда, үз тормышларына вакытлары калмый. Истанбулда парлар һәм яшьләр белән эшләүче клиник психолог Фазилат Сәйит улы социаль медианы күп куллану игътибарны читкә юнәлтү генә түгел, эмоциональ стрессның төп чыганагы булуын да ассызыклый. Сәйит улы булай ди: "Интернетта артык күп вакыт үткәрүнең депрессия һәм борчылу белән көчле бәйләнеше бар. Кешеләр даими рәвештә башкаларның тормышын күзәткәндә үз тормышларын оныталар. Тагын да начары, аларда үзләренә карата канәгатьсезлек барлыкка килә." Сәйит улы онлайн тәкъдим ителгән нәрсәләрнең еш кына иллюзия булуын билгеләп үтә. Экранда һәркем шиксез бәхетле күренә, ләкин берәүдә бу матур фоторәсемнәр артындагы бәхәсләрне, ялгызлыкны, арыганлыкны яки хәтта бурычларны күрми. Социаль медиа чынлыкта ясалма бәхет дөньясы. Сәйит улы бу иллюзия чагыштыру мәдәниятын көчәйтә ди. Ул бәби туе, ярәшү, туган көннәр кебек вакыйгалар хәзер камера өчен әзерләнә дип аңлата. Гаилә өчен үзенчәлекле булган бу мизгелләр хәзер чиктән тыш чыгымнар һәм купшылык күренешләренә әйләнә бара. Мәсәлән, яшь кызлар, булай да яшь һәм чибәр булсалар да, аларга даими рәвештә матурлык продуктлары сатып алу өчен басым ясыйлар дип психолог Фазилат Сәйит улы. Бу йогынты иләнешкән парларда да чагыла. Сәйит улы әйтүенчә, күп иратлар терапия сеансларында хатыннарның интернеттагы бүләкләр һәм жестларны күргәннән соң өметләре артуына зарлануларын җиткерә. Бу таләпләр чын теләктән түгел, чагыштырудан килеп туа. Социаль медиа кешеләргә мәхәббәтне матди күрсәткечләр белән үлчәргә өйрәтә дип аңлата Сәйит улы. Белгечләр белән бер рәттән яшьләр дә даими рәвештә онлайн булу өчен түләргә кирәклеген әйтә башладылар. Исемен әйтергә теләмәгән яшь хатын-кыз социаль медиа кулланудан ничек ваз кичүен аңлата. 6 ай элек мин барлык аккаунтларымны бетердем. Башта сәер тыелды, үземнең бер өлешемне югалткан кебек идем. Ләкин хәзер минем көннәрем тыныч йөрешләр, медитация һәм үземә аерган вакыт белән уза. Ул борчылу, кайгыру дәрәҗәсе кимүен һәм хәзер социаль медиада уздырган көннәренә караганда үзен бәхетлерәк хис итүен белдерә. Мин ниһаять бер нәрсәдә югалтмавымны, экранга караганда үз тормышымны онытуымны, аны югалтуымны аңладым ди ул. Белгечләр башкаларның нәрсә эшләвенә игътибар юнәлтү урынына яшәүгә, шикер итүгә һәм кабул итүгә басым ясыйлар. Тикшерү күрсәткәнчә, Жомо, Joy of Missing Out, ягъни көн үзәгендәге хәбәрләрне, мәгълүматны кулдан ышкындыруны үз иткән кешеләр уку, җәяү йөрү, көндәлек язу, музыка тыңлау яки тынлыктан кәйф алу кебек ялгыз гына башкарыла алган эшчәнлекләрдән ләззәт алалар һәм буларны башкалары белән уртаклашырга кирәк дип санамыйлар. Фазилат Сәйит улы бу теманы булай дип йомгаклый: "Ни өчен миндә башкаларда булган нәрсә юк?" дип сорау урынына, без "Бүген мин нигә елмайдым? Нинди матурлык күрдем? Мин нәрсә өчен шатланам?" дип сорый алабыз. Шын бәхет нәкъ менә монда ди Сәйит улы.
Цифрлы дөнья тизләнгән сайын жомо төп мәдәниятка каршы хәрәкәт кебек тоелырга мөмкин. Ләкин психологлар моны шигүне дип түгел, баланслаштыру гамәле дип атыйлар. Олар фикренчә, бу чагыштыруның шиксез мәҗбүриятеннән арынып, тормышның гадәти матурлыкларын кире кайтару ысулы. Сейтулы фомодан жомога күчү социаль медиадан бөтенләй баш тарту түгел, аңа карата мөнәсәбәтне үзгәртү ди. Ул мәсьәләнең аслын түбәндәге сүзләр белән җиткерә. Башка кешеләрнең тормышларын тикшерү, алар белән мәшгуль булудан туктагач, сез үз тормышыгызны яңадан табасыз. Жомоны кабул итәргә, үзегезгә офлайн булудан ләззәт алу мөмкинлеге бирүгә нәрсә дип әйтәсез? Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Muhtaram tomuşlar, Халыкара мөнәсәбәтләр бүлекеше, фәннәр докторы Җәмил Дуач язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чаралышында Төркистанның бөек суфиларыннан Ариф Ривгари турында сүз алып барырбыз. Түркістанда кешеләрнең йөрәгенә Аллаһ мәхәббәтен, сөюен урнаштырган һәм тугры, дөрес юл күрсәткән галимнәрнең берсе дә Хаҗа Ариф Ривгари. Бохарага 30 чакрым ераклыкта урнашкан Ривгар авылында дөньяга килә. Туган вакытының 1067 ел булуы турында әйтелә, ләкин туган датасы беленми. Ул кечкенә чагында ук укый башлый. Зирәклеге һәм яхшы абайлау сәләте белән бик тиз үсеш ала. Шурада гыйлем һәм хикмәт иясе, бөек төрек суфийшысы Абдул Халык Гүш Девани белән танышканнан соң, аның бөтен дөньясы үзгәрә. Беренче көнне үк инде башына мәңгелек гыйлем таҗы куелганын хис итә. Шунда ук аның шәкерте була. Үлеменә кадәр оннан һич аерылмый. Риваятларга күрә, урта буйлы, ай йөзле, ире күзле була. Кашлары ярым ай кебек нечкә була. Шәпшән төрки төрек кешесе була. 35 яшында булган чакта мөгаллиме, юл күрсәтүчесе Абдул Халык Гүш Девани вафат булганнан соң Ривгари аның урынына. Фәнни эшчәнлеген узак еллар буе дәвам итә. Аның 150 яшькә хәтле яшәгәне анатыла. Бу арттырылып әйтелгән кебек күренсә дә, төрле чанакларда вафат булган чагында 100 яшь тирәсендә булуы турында әйтелә. Кабере авылында урнашкан һәм бүгенге көндә халык зиярәтенә ачык. Гүш Девани кабызып җибәргән факелны Түркстан җирләренең һәр төбәгенә җиткергә тырышкан Ривгари төрек суфиларының иң алдынгылардан берсе булып санала. Тормышы турында мәгълүмат бик аз. Буның төп сәбәбе мөгаен төркиләрнең традицион буларак язма мәдәниятка караганда телдән язылган мәдәниятне өстен күрүендә ята торгандыр. Төбәктә бик күп кешенең суфичылыкта югары дәрәҗәләргә ирешергә булышлык итә. Һәркемгә бик яхшы һәм йомшак мөгамәлә күрсәтә. Беркемнең дә йөрәген рәнҗетми. Нәфесе теләгәннәрен бер кашан да үтәми. Теләмәгәннәрен ясарга, рухын күтәрергә бик нык тырыша. Ул бар көче белән хәрам әйберләрдән саклана. Төннәрен гел гыйбадәт белән уздыра, көндез укучы яшьләрне укыта. Сөннәт булганы өчен көндез тышка кадәр бераз йоклап ала. Моңа кайлуле дип әйтелә. Пәйгамбәр әфәндебезнең сөннәтен бик яхшы белә, аның онытылмавы өчен
бик тырыша. Ариф Риве-Гаринең Төркистанда әле дә телдән телгә күчеп йөргән хикмәтле сүзләренең кайберләрен искә төшереп узасы килә. Һәр кемгә җаның һәм мөлкәтен белән хезмәт ит һәм бер кемгә дә буйрык бирмә. Дөньяны, ягъни вакытлы теләкләреңне ташлап тору, йөрәгең белән һәр мизгелдә Аллаһ белән бергә булу димәк. Бу эш синең югары дәрәҗәләргә ирешүеңнең дәлиле. Үткән кылыч кебек, вакыт белән сак булыгыз. Бер генә минутны да әрәм итмәгез. Аллаһның исемен һәр вакыт истә тотыгыз. Суфичылыкта үсеш алуның, камилләшүнең беренче шарты шөбһәле ризыклардан читтә тору һәм хәләл ашамлыклар ашау. Суфичылыкның бүләге Аллаһка тулысынча юнәлү. Аның сәнгатен өйрәнәгез һәм уйлагыз. Кайчагында тырып калу сөйләшүдән тагын да нәтиҗәле була. Муйнына авыр йөк куелган кошны күз алдына китерегез. Бу кош уша аламы? Моның кебек суфи булырга теләүчедә дөньяга артык бик нык бәйле булса, ул да Аллаһка таба канатын ача һәм суфилар үзәнлеген адым яса алмый. Нәтиҗәдә Мөхәммәд Ариф Ривгари хәзрәт суфичылык юлында тирән эзләрен калдырган. Гыйлеме һәм зирәклеге белән киләсе буыннарга нур булып торган бөек бер суфи. Аның тормышы һәм өйрәткәннәре, тәгълиматлары бүгенге көндә дә суфилар тарафыннан хөрмәт белән искә алына һәм юл күрсәтүче буларак кабул ителә. Ривгаринең тәгълиматлары һәм йогынтысы бирәк тә Төркистан географиясендә хис ителә һәм гасырлар буе төрек суфичылыгына юнәлеш бирә. Мөхтәрәм таңчылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшу тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша. Вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шагир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.